Бүгенге тапшыруның беренче сәламен без Ульяновск шәһәренә очрабыз. Үзенең гүзәл туган көнен якташыбыз Яңа Зимница авылында туып, шушында гомер кичергән Мөнзилә Камил кызы Саитова каршылый. Шул уңайдан аңа мең рәхмәтле булып, мәңге яратучы бала оныклары кызы Раилә, кияве Радик, оныклары Амир һәм Рената, улы Раил, килене Гөлүсә, оныгы Алина иң җылы теләкләрен безнең тапшыру аркылы җиткерергә булдылар. Әни, әллә әйтеп бетереп буламысың, никадәр без бәхетле икәнне. Син янәшәбездә булганда без һаман сабый бала. Без һаман күкрәгеңә сыенып, зарларыбызны сөйләп, шатлыкларыбыз белән дә бүлешә алабыз. Синең гүзәл бәйрәмең безнең өчен дә зур бәйрәм. Синең дөньяга тууың безгә Аллаһдан зур бүләк. Әниебез безнең зур сынау аркылы үтте. Шаулап гомерләре барганда, көтмәгәндә бик яшьли әтиебез безне мәңгелеккә ташлап китте. Үлеп яраткан кешебезне югалту билгеле булганча бик авыр булды. Әле һаман да ул төннәрен уянып, мендәрләргә башын куеп елый. Искә төшереп кәефен югалта. Аны бу күңелсез көннәрен бизәп, бер-бер артлы туган оныклары булды. Әниебезне авылдан үз яныбызга алып, хәзер бергә яшибез. Ул безгә зур ярдәмче. Оныкларын үз балалары сыман яратып, иркәләп үстерешә. Мең рәхмәт барысы өчен дә аңа. Кадерле бездән сиңа иң зур теләк саулыклы, озын гомер. Гел шулай матур, ачык йөзле, шат күңелле булып, безне сөендереп, озын-озак яшә. Оныкларын синең шул кадәр көчле яраталар, ә бөкәй дигән сүзләре авыздан өзелми яшиләр. Әнкәебез безнең фәрештәдер. Юк аңа тең җаннар дөньяда. Безнең өчен син иң гүзәл кеше, без бәхетле янда булганда. Мең рәхмәт яшәткәнең өчен. Баш иябез синең алдында. Без һаман да сабый бала гына бу дөньяда әнкәй булганда. Котлы булсын гүзәл туган көнең. Бәхетләрнең телибез тулсын. Шатлыкларның көтмәгәндә генә килә торган иң зурысы. Хөрмәтле Мөнзилә Камиловна, без бу җылы котлауларга шулай ук кушылабыз һәм дөньяның бар изгелекләрен теләп, балаларыгызның музыкаль бүләгендә сезгә юллыйбыз.